Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфир студиясында сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга матур көннәр, уңышлы эш атнасы теләп калабыз. Бүген октябрь аеның 2нче көне. Октябрьне халык телендә төрлечә йөртәләр. Озакка сузылган яңгырлар аркасында килеп чыккан, җыелып торган сулар, күлдәвекләр күп булганга аны хәтта пычрак ай дип тә әйтәләр. Октябрь җылы торса, кыш салкын булыр ди халык сынамышы. Карап карыйксың. Әлегә бүгенге көнгә кереп калган тарихи вакыйгаларга күз салырбыз. Хөрмәтне хөрмәт күрсәтү, аларның эшләрен тану, фән һәм сәнгатьне берләштерү, шулай ук кешеләр тормышында архитектураның уйнаган мөһим ролен тану. 2014 елда Россиядә кайчандыр Советлар Союзында булган ГТО нормаларын кайтару турында карар кабул ителә. Бу безгә нәрсәгә кирәк соң дигән сорауга иң беренче үзебез өчен, киләчәгебез өчен диясе килә. Медицина фәннәре кандидаты Илдус Лотфуллинның да фикерен тыңлап карыйк. 2010 елдан башлап, әкренләп кенә ГТО комплексын яңадан торгыза башладылар. Хәзер ГТО комплексы ул тулысынча эшли дип санала. Монда да докторның үз роле бар. ГТО комплексына балага катнаша алу өчен рөхсәтне педиатрдан алырга кирәк. Педиатр яки терапевттан алырга кирәк. Анда аерым критерийлары бар. Әлбәттә, ГТО ул махсус бер нәрсә, ул җиңел хәвәскә физкультура түгел. Анда һәр бала катнаша алмый, бары тик физик яктан бик көчле, әзерләнгән бала гына катнаша ала. Шуның өчен аның аерым критерийлары бар. Шулай ук спорт белән шөгыльләнә торган балаларга профессиональ спорт яки теге чынлап торып профессиональ булмаса да, хәвәскәр спорт булса да, чынлап торып көн сайын тренировкалар белән бәйле булган спорт булса, аның аерым критерийлары бар. Нинди обследованиялар үтәрелергә тиеш. Мәсәлән, иң әзендә елга бер тапкыр ЭКГ ясатылырга тиеш андый балага. Ул бала вакыт нитрга барып күренергә тиеш сәламәт вакытында. Авыргач та аны менә яңадан спортка кайтару алдына тагын бер тапкыр докторга күрсәтеп барырга кирәк. Ягъни нәрсә әйтергә телим, аның критерийлары эшләнгән, фәнни яктан ул алгоритмнар бар. Шуның өчен әти-әни, тренер һәм педиатр алар икесе бергә менә бу баланың спортка никадәр бирелгәнен билгеләргә тиеш. Әблай тулысынча әйтсәк, спорт ул зарар нәрсә түгел. Кайбер ата-аналар спорттан, психологиядан куркалар, бер дә дөрес түгел. Керсенчә тенденция башка булырга тиеш. Без балаларны күбрәк спортив, күбрәк физик актив ясарга тиеш. Спорт бит ул сәламәтлекне ул бәхет тә әле. Менә шундый кызык фәнни эзләнмәләр бар. Спортка биргән кешеләр алар күбрәк үзен бәхетле дип сизә. Ул да бик мөһим нәрсә бит. Кеше үзен бәхетле дип сизәргә тиеш. Дүшәмбе узган атна хаталарын төзәтер өчен иң уңай көн. Ул күпләребез өчен үрнәк булырга мөмкин. Удмуртиядә туып үскән ватандашыбызны биргә сәнгатькә булган мәхәббәт китерә. Милләтебезгә битараф булмаган иҗатчының тамырларын барлысы килә. Бүгенге көндә Казанның танылган мода остасы, рәссам-модельер, туган телен камилләштерү өстендә туктаусыз эш алып баручы Наҗия Галимова студиябезнең кунагы. Наҗия туташ, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Сез дизайнер-модельер. Ни өчен бу юнәлешне сайларга уйладыгыз? Иң беренчедән мин үземне рәссам дип уйлыйм. Кичкенә вакыттан мин рәсемнәр ясап, табигатьтән илһам алып, минем әти-әнием мине өйрәтте бөтен табигатьтән матурлыкны күрергә дип. Мин уйладым, рәссам булам дип. Ләкин үземнең шәһәремдә шундый институт, университет булмады. Мин теләдем Казанга керергә дип. Казанга килдек, әти белән кердем мәдрәсә Мөхәммәдиягә. Минем әтием шокта булды калды, чөнки беренче миңа араб телен өйрәнәсем килде. Нинди кискен борылыш. Рәссам булырга дип килеп, Мөхәммәдия мәдрәсәсенә белем алырга кергәнсез. Бу сезнең табигатькә шундый хас нәрсәме? Кискен шундый борылышлар ясау. Бәлки мин үземне эзләдем. Менә 17 яшькә хәтле мин татар телен аңламадым. Беләсезме аны? Араб телене өйрәнеп, мин аңладым. 40% анда бар татар телендә. Татар телен яраттым. Шигырьләрне өйрәнеп, аның теге беләс әдәби матурлыкны аңладым аннан. Менә шул кирәк иде миңа. Бер әбием башкорт,
бер әби татарлар. Ага. Анда гаиләдә димәк татарча сөйләшмәдегез, бу бишегә татар телен аңламый идем дисез. Сөйләштек, ләкин мәктәп юк иде. Аның менә беләсезме ничек? Без бергәләшеп, татарлар, удмуртлар, чувашлар бергә. Мин бүлмәдем. Минем өчен бик мөһим түгел иде. Минем әбием татарча гына, әби белән яшәдем күбрәк. Ләкин именно аның менә ләззәтен татар теленең мин, беләсезме? Иң беренче Тукайны мин укыдым иске имлә белән. Мин белмәдем. Мин 11 яшь иде. Укыдым да мин шаккаттым. Ничек шулай? Мин белмәдем. Мин уйладым татар тел иске имлә белән языла. Инде монда Казанга гына килеп мин күрдем башка төрле Кириллица белән язылган. Ачыш ясадыгыз үзегез. Миңа ачыш иде. Минем өчен башкортлар, татарлар бер иде. Нинди юллар сезне Тинчурин театрына китерде? Ялгыш гына бу тормышта бер нәрсә булмый. Монда бик мөһим аның әйбере кешеләр. Кеше карый да сиңа әйтә: "Наҗия, син нишлисең монда? Сиңа театрга барырга кирәк." 1, 2, 3, 5 кеше. Мин кешеләргә, артистларга тигән, ансамбльләргә ясыйм әйберләр. Аннан соң минем мастерской күчергә тиеш иде. Кая күчергә белмим. Менә якын кызлар әйттеләр: "Әйдә, эзлибез, карыйбыз, сорыйбыз." Менә шулай. Астаханагыз турында сүз бара иде. Аннан соң астахана мастерскаяны алдым да и күчердем театрга. Тинчурин театр миңа ишекләрен ачты. Ул минем икенче йортым кебек. Мин аны бик сокланып яратам. Иртүк кичкә хәтле, төнлә хәтле анда утырам, эшли алам. Бик кызык кешеләр да гел. Аның атмосферасы, аның без әле күбесен белмибез, аңлап бетермибез инде аның матурлыгы. Аннан күп театрлар чыккан. Үзегез беләсезме? Камал, оперныйда чыккан. Ни дигән кешеләр булмаган анда. Талантчы. Аннан соң инде главный режиссер, Туфан Имуддинов, ул мине аңлады, күрде, әйтте: "Яхшы, каласың, кирәк монда." Театр Тинчурин ул беренче театр, койда бар үз дизайнер одежды, үз дизайнеры бар. Сез модельер, универсал дип әйтәбез без. Бу күпмедер сезгә шикләр куймыймы? Юк. Юк? Иҗат өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар дисез инде. Минем өчен балаларгамы, зурларгамы, спектакльгә куйсам да нәрсә сорасалар, менә шундый бар. Наҗия, телим. Хочу. Әйтсәләр, Наҗия, телим. Мин аны ясыйм. Кая кибеттә тапмыйсыз. Мин сезнең эченнән телегезне чыгарам. Димәк, сез якыннан танышырга тырышасыз, аларга образлар тудырганда булып чыга. Шулай, аның шундай психологический теге бер әйбере бар. Аның белән сөйләшмәс, кеше белән сөйләшмәсәң дә син аны күрәсең, аңлыйсың, ишетәсең. Менә шундай. 1-2 секунд сканер кебек укыйсың аны. Бөтен кеше белән дә ризалашасызмы эшләргә? Әллә инде сайлап кына аласызмы? Мен хәзер бу чакта инде хәзер сайлыйм. Сайлыйсыз. Теге вакытларда иде, елларда эксперимент өчен. Партнерлар, салоннар әйтәләр: "Наҗия, алма ул апаны, алма ул кеше. Аныңга ничек теге, алам специально үземгә эксперимент." Всё прекрасно. Аның психологиясы. Ул бик кызык әйбер. Сезнең холкыгыз да бик кызык, Наҗия. Менә акшны инде беләсезме, кеше һәр чакта үзне дә белми, ачмый. Йөри, яши, бәлки яратмыйдыр, бәлки үз матурлыкны күрмидер. Кешенең матурлыгы минем өчен ичиннән. Һәм инде шунысын да әйтеп китик, сезнең менә бу театрга килүегез чыннан да очраклы гына булмагандыр. Сез бүгенге көндә режиссер булырга хыялланып кына түгел, укырга да кергәнсез әле. Дөрес. Туфан Имуддинов әйтте: "Курсларым бар минем, көн тели шул җири, тыңлый, яза, эшли." Мин дә җирим әле. Ярый, язып гына торам, мин ишетеп гына торармын, утырырмын гына. Бөтен эшләрне эшләп, миңа шул хәтле кызык иде. Аннан соң Наҗия, керәсеңме син? Теләгең бармы? Шул гына җирисең син. Телим. Менә бер егет, мин киттек, кердек без заочныйга. Бу ГИТИС турында сүз бара инде. Бу Мәскәүнең югары уку йорты турында сүз бара. Алда әле сезнең чыннан да күп кенә ачышлар көтә икән, ниме? Сез хыяллы кешеме, Наҗия? Бик.
Минемчә, кеше хыялы булмаса, аның тормышы да башка була, аның эшләре, менә максатлары аның башка була. Ә менә бер 10 елдан Наҗия Галимов дигән шәхес сезнең күз алдыгызга ничек килеп баса? Кем буласыз сез менә, мәсәлән, 10 елдан соң? Спектакльләр куям, үз театрым була. Үз шундый зур гаилә булып, бөтен артистларны, бөтен хореографларны җыям, ирекле җир булсын. Кайда алар сәяхәтче куя, алар нәрсә телиләр, шуны эшләсеннәр. Кеше аны тели. Менә кеше килә дә әйтә, миңа монсы ошый, монда да җирим. Ул укытучылар алар күрсәтәләр. Ул кеше өчен, аңлайсызмы? Кая рәсем ясыйлар, кая музыка, кая балалар өйрәнә, кая балалар төрле. Менә кемнең акчасы юктыр. Нишләргә ул? Ул шул хәтле талантлы. Менә аның балачактан бирергә кирәк кызларга, кызлар белән эшләр, егетләр белән. Ул бит основа, нигез безнең. Хыялыгыз искиткеч матур, бу инде әлбәттә тормышка ашсын, шуннан да берничә еллардан соң шундый мәйданчык пайда булсын, сез аның җитәкчесе булып, иҗади ирекле кешеләрне үзегезгә җыеп, аларга матур сәнгать юлын күрсәтергә насыйп булсын. Матур көннәр телибез сезгә, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт, уңышлар. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Баланың якын дусты, сирдәшчесе, тормышка беренче адымнарын ясарга ярдәм итүче мөгаллимнәр аерым игътибарга лаек. Алар арасында гаиләләр белән гомерләрен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышланган шәхесләр дә бар. Бер туган Зәмдәрия, Гөлдәрия һәм Рәмзия ханымнар шундыйлардан. Бергә җыелган вакытта аларның сөйләр сүзләре дә, фикерләре дә байтак. Гомерләрен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышланган Шуракай кызларын Актаныш районында белмәгән кеше юктыр мөгаен. Тәрбиячеләр династиясе дәвамчылары бер туган Зәмдәрия, Гөлдәрия һәм Рәмзия ханымнар үрнәге башкаларга да матур өлге. Тәрбиячелек юнәлешендәге хезмәт юлын беренчеләрдән булып кызларның иң өлкәне Зәмдәрия ханнану башлап җибәрә. 27 ел мәгариф өлкәсендә хезмәт итү дәверендә ул 22 ел балалар бакчасы мөдире булып эшли. Хезмәт иткән елларын сагынып та, яратып та искә ала. Эшләү бик авыр булды. 27 шәр бер группада, катнаш группа, 27 шәр бала иде. Төрлесеннән аннан продукцияләрне гел үзебез попутка белән ташыдык. Бернинди техника да юк. Бойсарның силпасыннан алып кайтадык бөтен продукцияне, эпиләрне дә шуннан алып кайттык. Бу продукцияләр ташу буенча инде безгә нык кыен булды инде. Без инде 3 сәгать тәрбиясе вазифасын үтәдек, кичке якта йокы сәгатенә керәдек, иртәнге якта инде шул хуҗалык эшләре белән, документация белән шулай итеп эшләдек инде. Мәктәпне тәмамлап, алга һөнәр сайлау бурычы килеп баскач та, Гөлдәрия ханым икедә уйлап тормый педагогик юнәлешен сайлый. Балаларга багышланган 37 ел гомеренең 17сен тәрбияче, 20 елын бакча мөдире булып эшли. Пенсиягә чыгу белән эштән киттем, туктадым. Аллага шөкер, өйдә эш бик күп ул. Аннан хәзер мәчетләр каршында укулар башланды бит инде. 10 елны Актанышка төшеп 3 ел анда укыдым. Гарәп хәрефләре, дин белемнәре, ислам дине нигезләрен өйрәнеп, үзебездә дә, мәчеттә шулай группа ачып җибәреп, шунда укып йөрибез, Аллага шөкер. Коръән укыйбыз, Аллага шөкер. Аллаһ кабырлардан кылсын. Апалары һөнәрен әле бүгенге көндә дә дәвам итүче Рәмзия ханымның тормыш юлында 47 ел тырыш хезмәт ята. Башта укытучы булып хезмәт итә ул. Укучыларга физика фәне буенча белем бирә. Хәзерге көндә исә балалар бакчасында мөдир булып эшли. Бик рәхмәтлемен, менә барлык эшләү дәверендә кайда гына эшләсәм дә. Иң беренче хезмәттәшләрем бик әйбәт булды. Менә балалар бакчасында да, мәктәптә дә әти-әниләр. Аннан соң менә мәгариф бүлеге җитәкчеләре, белгечләре, үзебезнең мәктәп укытучылары, аның җитәкчесе, алар һәр вакытта да ярдәм итеп. Мин шуннан да менә хәзер дә эшлим икән. Мин шушы тирә янымда гел яхшы кешеләр булган өчен, менә шулай дус тату эшләгән өчен эшлимдер димен инде.
Эшләгән дәвердә бер-берсенә һәр даим терәк була алар. Киеш табыш кирәк булганда да бер-берсен ярдәмнәреннән ташламый. Инде бүгенге көндә бу ишле гаиләнең балалары, әниләре юлы дәвам итә. Димәк, эшләнгән тырыш хезмәткә бай еллар заяга узмаган. Бүгенге чыгарылышыбыз геройлары булган хатын-кызларыбыз хөрмәтенә безне караучы барлык гүзәл затларга багышлап, сез матур кызлар җыры белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Янәшәгездә яхшы кешеләр, матур хәбәрләр, кызыклы вакыйгалар гына булсын. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Min gene gelmeyim. Uyanında yemin tapmayım, ne buldu bilmeyim. Siz madur kızlar, nik şayartasız. Yüreğimden yanıların anlamışsınız. Siz madur kızlar, nik şayartasız. Yüreğimden yanıların anlamışsınız. Işımdagi pachotta har şapmoqdilar. Qizlar g'ina